Хөрмәтле дуслар, кайнар матур ялкынлы сәламнәремне юллыйм мин Туган тел телеканалының сер итеп кенә тапшыруының авторы һәм алып баручысы Роза Хайруллина. Бүген без Уфа шәһәрендә Яшьләр сараенда янәдән бер шөп репортажны эшләргә керештек. Татарстан Республикасының атказанган артисты, юмор остасы, пародия остасы, би дә белә, шундый да уникаль талант иясе, җырчы Рифат Зариповның концертында без бүген, дуслар. Рифатның үзенә генә хас шундый ялкынлы, җылы, чиста энергиясе аның матурдан да матур берсеннән берсе дәртле җырлары барсы да сезне көтә шуңа күрә. Әйдәгез, башладык. Хәерле сәгатьтә. Кемнең концертында эшли икән бүген Роза Хайруллина дип күпләрегез уйланып утырадыр. Чөнки мин әле сезгә менә шулай зал буйлап атлый-атлый артистның янәшәсенә килгәнемне хәтерләмим. Әйе, ә бүген без менә шулай башлап җибәрәбез. Без бүген Рифат Зариповта, дуслар. Сәлам, Рифат! Син утыргач, мин дә утырам, мин мөмкинме? Әйе. Беренчедән хәлләр ничек? Исән-имин килеп җиттегезме? Бүген генә килдегез бит сез монда Уфага дип мин инде социаль челтәрләрдән карап килдем, Рифат. Хәерле кичләр, ничек хәлләр? Хәерле кичләр, Аллага шөкер, бик әйбәт. Без инде бер ай буе Башкортстан буйлап йөрдек. Менә өч көнгә ялга кайтып килдек тә һәм бүген яңа свежий көч белән килдек Уфага өч көнгә. Әйе, без бик шатбыз сезне күрүгә. Җиңел үтсен, уңышлы булсын, хәерле булсын һәрбер концертыгыз, җылы матур алкышларга тулы булсын. Һәм инде һаман да шул социаль челтәрләргә кагылып киткәч, инде әле карап килдем бөтен сторисларыгызны, әйе, бик матур яңалыкларыгыз бар. Яңа җыр да иҗат итеп өлгергәнсез шул өч көн эчендә, шулай бит, Рифат? Һәм аны инде бик күп тамашачылар үз иткәннәр. Бу җырның тарихын бераз гына сөйләп китсәк, ник шушы теманы сайларга булды икән Рифат Зарипов яз айларында? Чыннан да яз көне бит инде кеше көтә бит инде дәртле, рәхәт, ачылып китә торган шундый җырлардыр. Бу җыр бер ел элек, нәкъ мартның шул аенда, бер ел элек дип әйтик инде, язылган и, әзер иде инде ул. Без аны кайчан чыгарырга белмичә йөрдек тә, менә вакыты нәкъ шушы көннәрдә туры килгән инде ул. Аның язмышы, тәкъдире дип әйтеп булмый инде. Җырлар менә авторлар җибәрәләр һәм шулай җырланыла. Бу җырны Илдар Ногманов җибәргән иде миңа. Эшләдек тә менә пәйда булды. Мин инде аны теге куркып та түгел инде, ничектер теге тыңларлармы, кабул итәрләрме дигән әйбер белән чыгарган идем. Ничектер бик җылы әйбәт булды ул. Бик күп язалар. Рифат парлылар гына түгел бит, ялгызлар да бик күп дип, шуңа күрә һәр җырның үзенең тыңлаучысы буладыр инде, белмим. Рифат Зарипов өчен бүгенгесе көндә тамашачыга тәрбия бирү кирәкме? Менә артист буларак син ничек уйлыйсың? Тәрбия бирү, дөресен әйткәндә, сәхнә бит инде шул бер метрга юкка гына биегрәк түгелдер инде. Теге электән калган әйбер бит инде бу, чыккан әйбер, бу без уйлап чыгарган әйбер түгел. Чыннан да, элек шушы концертларга килеп тамашачылар авылларга концертлар белән килгәндә инде карап, ә, артистлар шулай киенә икән, шулай киенергә, костюмны менә шулай куярга кирәк, монда әйберен кыстырырга кирәк икән, бу җире якасы болай булырга тиеш икән, ботинкадан чыгып тормаска тиеш икән дигән әйберләрне өйрәнә булганнар. Ул вакытта телевизор юк, интернет юк, күп әйберләр юк, бары тик шул менә концерт белән тәрбияли торган әйбер булган. Хәзерге концертларны инде мин теге артык менә без тәрбиялибез дип алай авыз тутырып әйтә алмыйм, но барыбер дә рамка дигән, чама дигән әйбер бар, шул чамадан чыгарга кирәк түгелдер дип уйлыйм. Тәрбиягә килгәндә, кайбер тамашачылар кайбер артистларга караганда тәрбиялерәк һәм зәвыклырак. Гомумән, син күз саласыңмы? Сиңа язган шулай ук хейтерларыңның сүзләре, әгәр дә алар синдә булса инде, анда сорап китербез әле. Менә нидер үрнәк итеп үзеңә, нидер дәрес итеп, күңел дәфтәреңә салып куясыңмы, гомумән, тамашачылардан сиңа килгән хатлардан? Әйе, мин күбесе белән аралашырга тырышам, күбесе белән. Мин бит әле менә теге интернетка дип әйтик инде, интернетта язучылар бар бит инде, үзләренең киңәшләрен дә язалар. Элек, элек менә безнең бит концертны башлаганга 10 ел китте үзебезнең төркемне булдырып. Иң беренче авылларда концерт куядыр. Миңа ошый авыл тамашачылары ошый. Алар турысын, дөресен әйтәләр. Шул концерт барышында ул сиңа интернетка да язып утырмый ул. Балакаем, бу костюмың туры килми, моны салып ат, бу сүзеңне сөйләмә, әһә, монысы кызык булды, монысы әйбәт булды, во, монысы шәп, монысы кирәк түгел. Алар сразу шунда ук комментировать, сиңа аңлаталар, аңлый. Әлбәттә, аны дөресен дөрес итеп кабул итәргә кирәк. Ну, инде теге чамадан уза торганнары да бар инде аның теге. Әйтәләр бит, кем сине тәнкыйтьли, анысын да карарга кирәк. Урамнан кергән ниндидер урамда үтеп барганда гына, мин сине яратмыйм да, син җырчы да түгел, синең киемең дә матур түгел, син үзең дә дөрес түгел дигән әйбер, ул инде моннан керә дә моннан чыгып китә, ул игътибар ителми. Әгәр чыннан да концертка йөри торган тамашачы шундый дөрес фикерләп, акыллы итеп, матур иттереп әйтә икән, ул минем хәтта чыннан да сәхнәдә нәрсәдер үзгәртергә дә мөмкин. Менә бит, дуслар, шуңа күрә акыллы гына, дөрес кенә, урынлы гына киңәшләрегез булса, Рифат Зариповка әйтер сүзләрегез булса, языгыз. Әйе. Бу бары тик яхшы гына йогынты ясаячак безнең Рифатның үсешенә. Әйе, мин бит беләм, минем тамашачылар миңа начарлык теләмәгәнен беләм. Алар яхшы булсын дип әйтәләр. Алар үз күзлекләреннән чыгып әйтәләр. Кара, менә шушылай да булса, тагы да матуррак булмас микән дип үз фикерләрен җиткерү миңа мин рәхмәтле генә булам. Дөресен генә әйткәндә, беренче тапкыр гына концертында, ләкин бик ошый, импровизатор, шундый артист, чын артист, ул шундый җитлеккән артист дип әйтсәм дә була. Җырларын инде Роксана радиосында һәрвакыт әйләндерәбез, тамашачылар да сорыйлар, үзебез дә бик яратып, чөнки мәгънәле, эчтәлекле җырлар, бик зур, яхшы темалар күтәрелә, әти-әни, туган йорт, мәхәббәт, тугрылык, сафлык. Шуңа күрә инде бүген менә концертына махсус билет биргән иде безнең тыңлаучы, безгә инде үзебезгә. Шуңа күрә без менә хезмәттәшләрем белән килергә булдык. Рәхмәтлемен һәм иҗади уңышлар телим. Заллар шыгрым тулы булсын. Шулай унар көн концертларына көтеп калабыз. Дуслар, сез яраткан сәхнә артындагы сәяхәтне мин башладым һәм инде беренчеләрдән булып, әлбәттә инде, Рифат Зариповның гримеркасына күз салырга булдым. Әйдәгез әле бергәләшеп, без аның хәлләрен белик әле. Һәм концерт башланырга санаулы минутлар гына калып килә инде. Рифат, хәлләр яхшымы? Яхшы. Әйбәт, әйбәт, Аллага шөкер. Хәзер бит теге концертка бит якыная вакыт. Гомумән, менә 10 ел элек Рифат ныграк дулкынлана име, әлеме? Эй, менә концерт башланыр алдыннан ул һәр көнне кайда гына Уфамы, Мәскәүме, авылмы, шәһәрме, мөһим түгел, тамашачыларга чыгыр алдыннан бер ике-өч минут кала эчтән ниндидер мандраж башлана. Ничек булыр икән дигәне, шуңа күрә инде бөтен белгәннәрне укыйбыз да. Вперед, алга! Һәм инде менә чәеңне күреп тә шатландым, Рифат. Чәй булса да эчеп чыга, чөнки бит инде һаман да 47 килограммы? Әз генә артканбыз инде, 47-дә 700 бугай. Үзең беләсең микән, юк микән, Рифат? Данир Сабиров шулай әйтә, ике кеше эстрадада ди, бер дә үзгәрми ди. Берсе минем бэк-вокалистка Хәят ди, икенчесе ди Рифат Зарипов ди. Ишеткән юк әле. Чынлап та бит менә гел шушындый ачу килә кайбер чакта. Бер үзгәрми, ә. Ачу килгәндә чәй эчәргә кирәк. Әйе, гел шундый төз. Менә бу синең генетикаңмы? Ашауларга карыймы ул синең? Гомумән, синең аппетитың бармы? Мин шулай ук ишетеп калган идем, синең ашыйсың килми гомумән тормышта дип. Карыйдыр, ашауга да карыйдыр. Менә бүген юлда чыгып киттек, иртән сәгать 2-дә чыгып киткән идек. Әле мин килгәч бер тапкыр гына ашадым, менә хәзер концерт башлана. Әле ашыйсы да килми минем хәзер. Менә концерт беткәннән соң да ашап булмый. Ничектер теге тамашачылар эмоция белән шундый нитәсең дә, энергия теге ташып тора. Анда ашау түгел, анда бары тик хотя бы организмга нәрсәдер керсен дип, менә мин йогурт, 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 шул йогурт. Ничә ел элек шул йогурт. 10 ел инде, 10 ел шул йогурт инде, шул бер йогурт. Шул йогурт белән яшибез, йогурт белән йоклыйбыз, йогурт белән торабыз. Чәчәк алып килгәнче йогурт алсак шәп була. Димәк, яраткан ризыгы Рифат Зариповның йогурт, дуслар, күчтәнәчкә йогуртлар. Йогурттыр, шундый шашлыктыр, пельмендер, котлеттыр, шундый легкий пища. Ай, алар бигрәк легкий булды инде. Юк, чынлап та менә ашау темасына кагыла дип тагы да инде теге ачуыңны китерәсем килми. Ашыйсы килми һәм син кирәк булганга гына ашыйм дигән сүзләрен дә әйткәнең булды синең. Чынлап та шулаймы синең тормышта, Рифат? Бәләкәй чакта менә әни ачуланадыр, ашагыз, ашагыз, менә шулардан гына калган әйбер. Ул бөтен кешедә дә шулай, ул ашау привычка ул, аны өйрәнергә кирәк, ул яшәр өчен генә ашарга кирәк. Әйе, мин синең белән бик килешәм. Хәзер бит интервальный голоданиелар модада. Әйе, бер генә ашау көнне. Минем кебек тә ярамый инде, көненә бер тапкыр түгел, нормальный кешечә ашарга кирәк. Завтрак, обед уже нормальный инде. Һәркем үзе белә. Ә менә сәламәтлегең синең яхшымы? Анализларны биреп торасың. Гомумән, үзеңә үзеңне иңсәгә тикшермим ха показательләрне. Гомумән, менә сәламәтлеккә кагылышлы мәсьәләләрне син менә үзеңә үзең игътибарлымы ул яклап? Юк инде, андый теге әллә нәрсә игътибарлы дип әйтмәс идем. Шул елына бер тапкыр берәр ял итәргә барып кайтырга тырышабыз инде диңгезгә. Шул бөтен витаминнарны шуннан, фруктысын, кояшын, иң калган эштә, юлда үткәрәбез инде. Сәламәтлекне теге чирен дә Аллаһ Тәгалә, шифасын да Аллаһ Тәгалә бирә, шуңа күрә анарга тапшырган. Нишләтим инде, менә шун какой есть, такой есть, рус әйтмешли. Карап торуга әле бик шундый ук хәрәкәтчән, шундый ук энергияле, шундый ук рәхәт үзебезнеке инде Рифат Зарипов, дуслар. Ә без инде дәвам итәбез. Сер итеп кенә тапшыру бүген Рифат Зариповның концертында эшли. Татарстанның атказанган артисты Рифат Зарипов һәм инде ул сагынып көттереп Уфага үзенең 10нчы супер шоу тамашасы белән килеп җитте, дуслар. Концерт инде шундый позитив шәп дулкыннар белән башланып китте. Нәкъ Рифатның үзенең күңеленә хас энергетика, аның җырлары, дәртле матур биюләре барсы да бүген, дусларым, сезнең өчен, безнең өчен күтәренке кәефләр. Иҗатын беләбез инде, ул бик матур җырлай, моңлы җырлай. Рәхмәт аның җырларына. Нык табигатьле җырлары. Үзең әйтеп киттең, 10 ел сәхнәдә дип. Димәк, инде бүген супер шоу 10. 10. 10, 10 сәхнәдә дә 10. Әле без сәхнәдән дә сезгә бу матур безнең сәхнә бизәлешен, гомумән безнең әңгәмәләрне күрсәтербез, дуслар. 10 ел син, димәк, инде үзең аерым төркемең белән иҗат итәсең. Әлхәмдүлилләһ дип әйтергә кирәк. Юбилей программаң да булгач, инде котлыйсы килә. Менә хәзер бит инде тамашачыны аптыратырга бик авыр заманада яшибез, Рифат. Хәзер инде тамашачылар күпчелек җырның сүзенә дә, көенә дә түгел, аранжировкасына күбрәк йогынты ясап һәм шул цепляет русча дип әйтәбез бит инде шулай, цепляет аранжировкасы җырның хәзер күбесенчә. Син моның белән килешәсеңме гомумән? Гомумән тамашачыны менә шаккатырыр өчен Рифат Зарипов бүгенгесе көндә кайсы яклап үсә икән, нәрсәләр эшли икән? И, белмим инде, үзе мин аларга теге шаккаттырам дип. Хәзер инде беркемне дә шаккаттырып булмый инде, дөресен генә әйткәндә. Хә, менә беребезне дә бит инде, хоть менә монда әллә нәрсә эшләп куйсыннар, үзебезнең каршыда гына теге, ярар, яхшы булган дигесең дә бетте инде. Бүгенгесе көндә шушындый теге ясалма дөньяда шундый күрсәтеп яши торган показух, показушный дип әйтим мин инде. Тормышы дөньясы шул бит инде, ялтырыйбыз, эчтән калтырыйбыз, бер төрле сөйлибез, икенче төрле уйлыйбыз, башка төрле яшибез, Инстаграмда башка төрле күрсәтәбез. Шушындый тормышта барганда, әлбәттә, кешене хәзер чын ихласлылык белән генә алдырып буладыр дип уйлыйм мин. Нинди бар син, шундый булып, кешегә рәхәтлек биреп, кешегә җылы сүз әйтеп. Хәзер бит бер-беребез белән сөйләшми дә башладык бит инде. Бары тик шул интернетта, телевизорда, телефон бит инде. Шунда кереп чумдык та, урамда ничә ел күрешмәгән, җиде-сигез ел, ун ел күрешмәгән дустыңны очратсаң да, моннан күреп торгач, теге сәлам, сәлам, кочакланышу бетте, сагыну дигән әйбер бетте, хәл-әхвәлләрне сорашу дигән әйбер бетте, кич утырырга килүләр бетте, кунакка йөрүчеләр бетте, аралашулар бетеп бара. Ярый шушы концертлар бар инде, шул концертларда тамашачыларга рәхмәт, киләләр, очрашабыз, күрешәбез, күзгә күз карашып шушы энергетика белән алышынабыз. Бердәнбер шушы театрлар, концертлар дип әйтик инде, әллә шушылар бар. Бөтен әйбер дә бит инде ничектер теге для галочки инде шундый гына бара күп әйберләр. Менә шушындый заманда шушы җылылык белән, шушы бер-беребезне канатландырып, бер-беребезгә кирәк булып, бер-беребезгә терәк булып, үзебезнең милләтне, үзебезнең татар-башкорт халкын үзебезчә ничек электән калган гореф-гадәтләребезне, йолаларыбызны саклап, матур моңларыбызны, матур сүзләребезне жәлләмичә бер-беребезне шулай зурлап яшәү белән генә шаккаттырсак дип уйлыйм мин. Субханалла, тыңлап торам да, Рифат, әйме теге крик души була бит, менә минем крик душины син шундый үзеңнең теге акыллы фикерләрең, сүзләрең белән менә тезеп-тезеп сөйләдең, чынлап та. Тагы беләсеңме нәрсә, күңелгә шул хәтлек авыр булып ята минем менә шушы концертларда булса да очрашырга кирәк, үзеңнең җылы хисләрең белән уртаклашырга кирәк дидең син ихласлыгың белән, әйме. Күп кешеләр хәзер кызганычка каршы, ярар, мин бит телевизордан да карыйм, клибын бер көнне генә интернеттан караган идем әле. Ярар, нигә концерт? Но бит концертта ул бит тере энергетикасы, син аны артистның үзеннән тоясың. Аны бит берничә алыштырып булмый бит инде ул телефондагы, телевизордагы. Инстаграмда түгел ул, ул WhatsAppта түгел ул, бар, YouTubeта түгел ул, ул менә турыдан-туры элемтә, турыдан-туры аралашу. Шулай шул. Әй, шул. Җиткерү өстендә дә шап барырга кирәк, беләсеңме хәзер? Шулай, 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 дөрес, әй, дөрес әйтәсең. Сезнең каршыгызда тагын Роксана радиосында талантлы алып баручыларның берсе Алина Галиева. Хәлләр ничек, Алина? Хәлләр яхшы, тавыш кына утырган, но ярый концерт минеке түгел дип әйткәндә. Син мөгаен Рифат Зариповка кушылып җырлап утырасыңдыр, әйме? Минем шуңа тавышым бетте. Һәрбер җырына кушылып, акырып, бергә җырлап вакытны уздырдык, Аллага шөкер. Ничек соң менә син бит инде шулай ук бик күп артистлар белән аралашасың, әйме, интервьюлар аласың, җырларын тыңлыйсың, тәүлек әйләнәсе диярлек инде. Аңа менә, ни, аны, ул синең өчен башка артистлардан, нәрсәсе белән аерыла синең өчен ул? Үзенең гадилеге белән. Әлбәттә инде Салават Фәтхетдиновның тамырлары аңарда сизелә, тавышында да кайвакыт танып куябыз, моңнарында да, җырларында да, көйләрендә дә дигәндәй. Башка халыктан, башка җырчылардан минем фикеремчә нәрсәсе белән аерыла? Ул инде үзенең ыштансызлыгы белән. Ул үзе дә әйтә, мин ыштансыз Алина ди, мин гади авыл егете, гади малай. Шуңа күрә, кешене дә, халыкны да үзенә шуның белән каратадыр дип уйлыйм мин. Уңышлар теләйм Рифатка. Җырларын шундый матур, күңелгә үтерлек итеп җырласын. Алдагы, ни, эстрадный карьерасы гел алга барсын. Ислам, с кем пришел? Я пришел сильный ход. Сильный ход? Сильный ход бля, пришел. Это молодец, ты знаешь, скоростной. Ислам, Сима, вообще, респект, уважуха, я то, что ты пришел. Это вот это что такое у тебя? Подарок! Это мне, что ли? О, Ислам, рәхмәт, дай идем. Что? Можно вас поздравить? Конечно, можно. Я к вам пришла сегодня на концерт первый раз. Хочу вас поздравить, что вы так хорошо поете. Ой, рәхмәт. Рифат, әйтергә кирәк, тамашачыларын да, мине дә, әлбәттә, синең гаилә хәлең, гомумән, үзеңнең шәхси тормышың да бик кызыксындыра. Хәзер, субханалла, улың Ислам беренче сыйныфта укый бит инде, әйеме? Икенче сыйныфта үсеп беткән инде. Мин гастрольдән йөреп кайтканчы өченчегә күчмәсә инде. Укый, әйе, укып йөри, гаилә исән-сау, барысы да әйбәт, тәртип, Аллага шөкер. Менә шушында уже телефонның кирәклеген аңлыйм инде. Мин генә түгел инде, бик күп гастрольдә йөрүчеләрне һәм гомумән читтә эшләүче әтиләрнең дип әйтик инде, командировкада йөрүчеләргә шушы ярый, шуннан видео аркылы сөйләшеп, карашып, күрешеп торабыз инде. Алай да менә ир баланы тәрбияләү дә синең өлешең җитеп җитмәгәнлек сизелмиме? Син үзең ничек моны тоясың? Бардыр инде, бардыр. Ул бит инде барыбер ничә айга чыгып китәм. Ул теге, бәлки мин аны үзем генә сизеп бетермимдер әле хәзер, бәлки әз генә яшьлек белән дә. Ул инде күпчелек әнисе белән, но ул инде минем күз карашыннан аңлап тора ул. Без барыбер теге менә шушы февраль-март айларында гына инде шулай чыгып китәбез. Ә болай күпчелек Татарстанда кайтып китеп йөрибез. Һәм җәй буе, яз буе без аның белән бергә, ничек дип әйтим инде, бардыр инде плюслары, минуслары. Бөтен идеаль тормышны артист кеше дә, мондый кеше дә булдырып бетә алмый инде ул, Рифат. Әйе, әйе. Опять-таки, ничек дип әйтим, теге тәкъдиреңә язылган язмыш, кирәк инде янәшәдә әти-әнинең булуы. Син янәшәңдә булып кына, аны улым болай итмә, тегеләй итмә дип ачуланып та, мактап та, нитеп тә торуыңны әллә нәрсә үзгәрмидер дип уйлыйм. Әгәр үзенең монда салынмаса, булмый. Үз башларына акыл бирсен бөтен балаларның да. Әйе, әйе. Мин бу сорау белән синең ачуыңны китермәсмен дип уйлыйм. Икенчегә әле бәбәй көтелмиме алай болай гаиләгездә? Бәхетле тулыланулар планлаштырыламы гомумән? Аны инде планлаштырыламы дип, бу бик күп кешеләрнең борчыган сорау инде ул. Бездән сорыйлар, "Эй, нишләп алып кайтмыйсыз? Нишләп алып кайтмыйсыз?" Менә әгәр аны бүген барып ала торган әйбер булса, мин аны уже кичә барып алган булыр идем. Мин дә кыз баланы кичә үк барып алайым, Рифат. Әгәр дә шундый булса, мин дә ике малай менә. Шулай. Шуңа күрә Аллаһ Тәгаләдән сорыйбыз. Аллаһ Тәгалә һәр нәрсәнең үз вакыты, чәчәк атмыйча алмагач көз генә җимеш бирә бит инде. Аны инде теге бүген барып алмагачтан селкетсәң дә юк. Шуңа күрә Аллаһ Тәгаләдән сорыйбыз. Вакыты җиткәч, иң беренче әйтәм. Рәхмәт. Без, ә без инде, әлбәттә, теләп торабыз бу хәбәрне тиз арада ишетергә безгә насыйп булсын. Әйе. Сине күрдем шунда мине, яратуны чып-чынын, шырык-шырык көлеп торган. Рифат Зариповның бик нык яратып килдек иҗатын. Аңа уңышлар, зур-зур уңышлар алдагы көннәрендә. Семьясына олы уңышлар телибез. Баласы бик матур булып үсеп килә. Рифатның иҗатын бик нык яратып карыйбыз. Рифат Зарипов инде, әлбәттә, яңа җырлар белән бер рәттән тамашачылар күңелендә күптәннән урын алган матур хит җырларын да башкара. Әлегесе вакытта минем сезнең яраткан Кышыткан чыпчык җыры. Биисе килә, дуслар, дәртләнеп кушылып җырлыйсы килә. Хоп! Хөрмәтле дуслар, мин менә Рифат Зариповның төркемендәге шушы туганлык җепләренә, аларның ныклылыгына инде хайран калып бик байтак вакытлар соклана идем. Әлегесе көнгә тиклем алар өчесе бер төркемдә эшлиләр икән. Менә 10 ел. Инде мин берәр брат, может, бәлки төшеп тә калгандыр дип уйлаган идем. Юк, алар шулай ук Рифат белән бергә, шулай ук. Мин генә түгел, күбесе шулай көтә. Көтәләр, ә? Шундый микән? Кайчан шулай булыр икән дигән әйбер. Менә сезнең, менә егетләр сорап китәсем килә. Беренчедән, сезне тамашачылар якыннанрак таныштырасым килә. Рифатның туганнары Илдус, Рифат Зарипов һәм Илгиз Зариповлар. Сезнең кайсыгыз олырак, кайсыгыз кечерәк, егетләр? Иң олы абыйсы, аннан соң инде сез иң төпчеге, Рифат. Ярый, чынлап та менә туганлык шушы җепләрен, әйме, бер төркемгә бердә бердәм булулыкны, шулай бергә эшләүлекне, бу сезнең әти-әниегезнең тәрбиясеме? Шулай тәрбияне нык итеп биргәннәрме алар сезгә, гел бергә булыгыз дип? Әллә сез менә ничектер үзегез шул хәтле тормышта килешеп яшисез һәм эшлисез? Егетләр, сөйләп китегез әле, абыйлар. Монда инде әниләр дә биргәндер инде, барысы да әниләрдән дә тора, үзебездән дә тора инде. Потому что бүтәнчә булмый, үзебез яшибез бит, кешегә эшләмибез бит инде. Барыбыз да шуның өчен шул. Әле бит әле үткәннәргә кайтсак, сез бит әле гомумән башлап җибәргәндә бер фатирда торган дип тә ишеттем, дөресме ул? Бер фатирда гаиләләрегез белән. Әйе, бер фатирда гаиләләр белән. Менә бит, дуслар, бу бит соклангыч, соклангыч үрнәк алырга кирәк мондый гаиләләрдән. Алай да мин теге тискәре яклары бармы бергә эшләгән шушы бергә эшләгәнлекнең дип сорыйсы килә инде. Бармы тискәре яклары? Буладыр инде, әйеме? Тискәре яклары бездә юк. Без бөтен яклап уңай, уңай. Үзебез уңай, үзебез уңайча рәхәтләнеп өч брат бергәләшеп матур иттереп яшибез, эшлибез. Һәр эштән тәмен табабыз. Без гастрольләрне сагынып, үзебез яратып йөрибез. Бу яраткан эшебез безнең. Безнең монда бер ни юк. Җаныбызны, тәнебезне биреп, эшебез дә эшлибез. Халык өчен хезмәт итәбез. Вадим, ничек уйлыйсыз, сезне тамашачы нигә шул хәтле нык ярата икән? Үзем дә аптырыйм әле менә. Әле ярата дип инде белмим инде. Мин аны тек көчләп яраттырып булмый өчен тамашачыны, шуңа күрә җырлаган өчендер инде. Һәм җырлавыгызның да берәр шундый үзенчәлеге бардыр инде. Чөнки менә бит сезне әйтүләре булды, әйме, сез сәхнәгә теге чыга башлыйсыз, шундук сезне алкышлар белән әле җырлый башламас борын шундый матур итеп, җылы итеп каршы алалар. Серләре нәрсәдә икән тагын, ничек уйлыйсыз? Теге әйтәләр бит кешегә, бер сөйкемле сөягең бардыр синең дип, шуңа күрә. Бәлки шулайдыр инде, мин әйтә алмыйм, мин теге. Ну, мин бик шат, бик канәгать. Безнең концертка да шулай тамашачылар килсеннәр. Без дә шуны теләп калабыз. Сөйкемле сөяге бар Вадим Захаров булды Рифат Зариповның концертында, дуслар. Рәхмәт, Вадим. Рифат, син канәгатьтер инде, братлар янда, берсе сәхнә артында бөтен нәрсәне контролировать итеп тора, сәхнә алдында, берсе янәшәңдә уйнап тора. Аллага шөкер, Аллага шөкер, безне шушы туганлык җепләре бәйләп куйган Аллаһ Тәгалә тарафыннан әниләренең тәрбиясе, каннары белән бергә шушы туганлык җепләре өзелмәсен. Бу инде мактану да түгел, бу ничек бар шулай. Калган кешеләр дә, калган егетләр, кызлар да шулай туганнары белән бергә булып, бердәм булып, туганлык җепләрен өзмичә, матур итеп яшәргә насыйп булсын. Чынлап та инде егетләргә без дә уңышлар телибез, чөнки бу татар башкорт эстрадасында бердән бер шундый төркем, кайда өч туган бергә шулай матур итеп эшлиләр. Аның бит әле менә сезләрнең дә гаиләләрегез бар, әйме? Сез дә шулай ук гастрольләргә чыгып китәбез, китәсез озын-озак вакытларга. Гаиләләрегез дә барса да яхшымы? Безнең гаиләләр күнгән инде ул әйбергә уже күптән. 10 ел бит инде. 10 ел. Ярый, егетләр, без сезгә барыгызга да уңышлар телибез, дуслар. Ә без инде сер дип кенә тапшыруын дәвам итәбез. Римма, Римма, тоже хәтерлим. Рифат Зариповның җырларын яратам, ирем ярата. Ирегез көн, ирегез көнләшмиме сезнең Рифат Зариповның җырларын тыңлаганыгызга? Юк, юк, көнләшми. Аллага шөкер. Ә берәр җырын беләсезме яттан? Яттан белмим, но яратып тыңлыйм бөтен җырларын да. Концерт очень интересный, понравился вообще. Отлично. Еще буду приходить постоянно. Большое спасибо. Дуслар, без беләбез инде Рифат Зарипов ул һәрвакыт шундый якты төсләрне сайлый. Мин дә инде аңа бүген теге туры килер өчен кызыл костюмымны киеп килдем. Ул инде чыгышына әзерләнә. Рифат, костюмың бигрәк матур димен. Эй, рәхмәт, бик зур рәхмәт. Бер якты төсләр мәйтәм, гел шулай бул, ярыймы? Эстрадабызны яктыртып тор, костюмнарың белән дә. Рәхмәт, рәхмәт, все, киттем. Уңышлар. Юк инде, аны. Самый главный артың белән борылмадык. Анардан әйтмим инде мин, кара. концерт, наверное, играть немножко. Дуслар, артистларга барлык төрле хәлләргә дә әзер булырга кирәк. Менә әлегесе мизгелләрдә Рифат Зарипов концертында концерт бара, шаулап, гөрләп, әйме, һәм аппаратура эшләми башлады. Әле инде микрофонсыз Рифат Зарипов икенче җырын тамашачыларның кул чабуы астында башкара. Бу шундый үзе көтелмәгән, мәшәкатьле шок булса да артист өчен, әмма дә ләкин без сокланып әле, хайран калып, Рифатның ничек итеп матур итеп җырлаганын бернинди көйсез тыңлап горурланабыз синең белән, Рифат. Менә тамашачылар кул чаба, дуслар. Үзегез ишетеп китегез әле. Халык рәхәтләнеп, ләззәтләнеп, чын моңнарын тыңлап, Рифатның үзләренең матур җылы алкышларын бүләк итәләр. Минем исемем Илдус. Мин инде Рифат Зариповның концертына беренче тапкыр түгел, 3-4 ел килгәнем бар. Бик матур охшый. Менә шундый ситуациядә аппаратура ватылып китсә дә югалып калмады. Исән-сау булсын, концертларына йөрибез. Рәхмәт. Молодец, очень все нравится. Еще приду, дай бог. Рифат, ты супер! Тиргә батып чумып бу Рифат Зарипов. Бүген сиңа аерым бер сынау булды дисәк тә инде. Экзамен, экзамен. Имтихан булды Уфада бүген. Беренче көн концерт. Шун Уфада булды әле. Уфа тамашачысы һәрвакытта да егылып китсәң дә шундый канатларын җәеп күтәреп ала торган тамашачы. Ялгышсаң да, хатаны да гафу итәләр. Бик зур рәхмәт. Чыннан да без болай булыр дип уйламадык. Беркем дә болай көтми дә. Чыннан да аппарат шундыйрак хәлләргә безне итте. Булган тамашачылар гафу итегез. Мондый хәлләр бүтән булмасын дип телик инде. Миңа калса, тамашачыларның мәхәббәте сиңа тагы да артты монардан соң. Чөнки теге баян моңнарына гына микрофонсыз җырлаулар. Гомумән, мондый хәлләр булганы булдымы синең тәҗрибәңдә? Болай, болай шатыр-пытыр килеп, тамашачыларны куркытып, үзебезне куркытып, болай аппаратура сүнгәне юк. Гадәттә буладыр, я ут сүнәдер, я аппарат сүнәдер. Анда инде шул баянга гына караңгыда булса да җырлап китәдер. Кара Иделдә 2 тапкыр булды. Тагын Башкортстанның бик күп районнары, бик күп дип инде берничә районнарында шулай булды. Татарстанда да булды. Ут кына сүнү ул ярар, менә шундый әйберләр әз генә итеп ала инде теге борчуга салып. Ну, ничего, нормально. Тамашачылар күтәреп җибәрделәр. Бик зур рәхмәт аларга. Хөрмәтле тамашачылар, сер дип кенә тапшыру үзенең эшен Рифат Зариповның концертта дәвам итә. Аллага шөкер, концерт та дәвам итә. Әйе, аппаратлар сүнү аркасында концерт бераз гына туктатылып торды, тәнәфесләр оештырылды. Минем инде нинди нәтиҗә ясыйсым килә. Рифат Зарипов югалып калмады. Афәрин сиңа. Тамашачылар белән бергә баян моңнарына микрофонсыз җырлап, ул инде мәхәббәтен аларга булган хөрмәтен тагы да арттырды. Ә җавап итеп кайтаваз тамашачылар да бу мизгелләрдә аның иҗатына булган карашларын тагы да миңа калса ныгыттылар. Шуңа күрә уңышлар сезгә, хөрмәтле безнең артистларыбыз. Нинди генә хәл булуына карамастан, сезгә бу хәлләрдән чыгу юлларын Аллаһ Тәгаләкәй үзе күрсәтеп торсын. Рифат, ә без сине яратабыз һәм чын күңелдән репортажны дәвам итәбез. Бии, бии! Эвелина, Эвелина, шундый матур исем Эвелина. Рәхмәт сезгә, ям бик зур. Бу шар матур әйме, Эвелина? Конечно, можно, давай. Мы с семьей вас очень любим. Ой, рәхмәт, яма, Эрнест, бик зур. Мы с семьей любим, да, рәхмәт. Бик зур рәхмәт сиңа, әйме? Рәхмәт. Бу миңа да? Рәхмәт, Эрнест. О, бусы да миңа, что ли? Рәхмәт, бик зур. Әйтеп китергә кирәк, дуслар. Э, мин үзе әйтмәсә дә, үзем әйтим әле, бик матур йорт салып та керделәр бит әле шәһәр эчендә, әйеме, Рифат? Әйе, әйе. Бу синең шул тырышлыгыңның, гастрольләреңнең нәтиҗәсе бит инде. Шулайдыр инде, бергә инде, бергә, бергә инде, Аллага шөкер, әйе, әлхәмдүлилләһ, үзебезнең йортларны булдырдык инде, әйе. Мин гастрольдән кайткач, шул йортка бергә барабыз инде, мин гастрольдән киткәч, шәһәрдә улым укыгач инде, әнисе йөртә, шуңа күрә алар анда калып торалар. Бар да әйбәт, бар да тәртип, Диләрә дә исән-сау, ул инде ислам белән шөгыльләнә, минем белән шөгыльләнә, минем бөтен костюмнарның барысын да, барысын да ул таба, ул җайлый. Менә хәзер инде безнең бу сезон төгәлләнеп килә, хәзер яңа сезонга әзерләнәбез. Ул инде һәм материаллар белешә, Стамбулга бара, тегеннән чаба, моннан ала. Чаба, мәш килә инде, аның, аның үз эше бар. Әйе, әлбиттә, аның андый мәшәкатьләре күптер. Алай да бит әле ул иҗат кешесе, ул бит биюче. Рифат Зарипов төркемендә эшләгән биюче ул, Диләрә, кемнәр белми, ачыклык кертеп китик әле. Иҗатка, кире сәхнәгә синең янәшәңә кайтасың килмиме? Кем белгән инде, анысын инде уже моның, аның үзеннән сорарга кирәктер. Белмим, хәзер бәлки бардыр, бәлки юктыр. Әгәр кайтам дисә, мин һич каршы түгел. Диләрә, син интервьюны карасаң, өйдә син бу сорауны бирергә курыккан булсаң Рифатка, Рифат менә Хәзер уверенно бирә аласың. Бик ошый, рәхәтле итеп шулай концертларына йөрибез. Бик рәхәт итеп, көлеп, шаярып, кайсы моментлары күңелгә дә тиеп ала. Бик яратып йөрибез. Менә бүген дә шулай шатланышып, әзерләнеп, семьябыз белән килдек. Аллага шөкер, алдагы көннәрдә дә шулай күрешергә язсын дип, теләкләр теләп утырабыз. Син дә мине яраткан дип, Безнең роза чәчкәсе, Кар өстендәге розалар, Сөюемне билгесе. Рифат, ничек уйлыйсың, ун ел дәверендә Синең иҗат юлыңда, син бит инде үскәннән-үсә барасың, әйме, шулай ук үз өстеңдә эшлисең, программа өстендә эшлисең. Йолдызлык чире кагылып киткәне булмадымы? Булмадымы андый мизгелләр гомумән тормышыңда? И, белмим инде. Бәлки башлаган елларда әз генә ниндидер теге ни булгандыр инде, теге кеше таный башлагач, кеше концертларга йөри башлагач, ул инде теге һәр нәрсәнең үз периоды, үз вакыты булып ала бит инде, ниндидер теге о дигән әйбер булгандыр, бер икенче сезоннарда бәлки. Ул әйберләр инде күптән җиргә төшерелде, үтелде. Ул әйбер, ул чирләр миннән хәзер андыйларны күрсәм, теге читтән генә карап торам. Ә, бу чир монарга килгән икән, дип теге, ну, үзем, үземнән әз генә яшьрәк яңа чыгучыларга дип әйтим инде, теге шундый әз генә зал җыя башлаган кешеләргә. Э, һәркемдә була торган әйбер булгандыр, э, юк дип э, кистереп кенә әйтә алмыйм. Ничек кенә булмасын, адәм баласы һәрбер әйберне үтәргә тиеш бит инде. Ул теге һәрбер адым, ул яхшымы ул, начармы ул, аны син телисеңме, син теләмисеңме, Шул әйберне үтмичә, башка ишекне ача алмыйсың. Бу ишектән үтмичә булгандыр дип уйлыйм. Рәхмәт, бик зур рәхмәт. Сдачасы юк ди. Рәхмәт, рәхмәт, бик зур рәхмәт сезгә, балалар, рәхмәт. Миңа Рифат Зарипов бик ошый инде. Беренче генә тапкыр түгел, унынчы тапкыр киләм. Бигрәк тә оста, бигрәк тә җитез, ул биюләре, һәрбер движениесе үзенә килешеп кенә торган, бигрәк тә чибәр егет инде. Чын күңелемнән рәхмәтләр белдерәм. Озын гомерле булсын, тамашачыларын шатландырып кына торсын, матур-матур җырларын, уңышлар гына телим ул егеткә. Исән-сау булсын. Бөтен теләгем шушы. Рәхмәт сезгә дә. Берәр нәрсә булса, әниеңә әйтмә, ә? Кайта, ху, исе килмиме? Ху. Ну, ничек кенә булмасын, безнең милләтнең әле тәрбиясе артык үзгәргәндер дип уйламыйм. Татарда да, башкортта да безнең гореф-гадәтләр, йолалар бар. Менә э, сез дә, без дә балалар, сез инде олыярак яшьтәге абый апалар, оныклар тәрбиялисез. Балаларыгыз әз генә тыңласын өчен, курыксын өчен нәрсә дип тыңлатасыз аны? Менә тыңламасаң, менә болай итәм, менә шулай була, болай була. Нәрсә дип әйтәсез? Wi-Fi-ыңны сүндер. Шул инде, шул Wi-Fi интернет инде, шул. Син бит инде безнең җырчы, пародия остасы, әй бит, юмор остасы. Түгел инде менә. Ә кайсысы барыбер дә күңелеңә якын һәм ничек уйлыйсың, сине кайсы сәләтең өчен ныграк ярата икән бүгенгесе көндәге тамашачы? Белмим, мин анысын әйтә алмыйм, нинди сәләт өчендер дип. Минем тамашага килгән тамашачылар, аларга мәгънәле җырлар да кирәк, аларга күңелле, дәртләндерә торган җырлар да кирәк. Рифатның кызык Оятсыз булмаган мәзәкләре дә кирәк. Күбесе шул, шунысы. Хәзер тамашачыга теге микс формасында индерергә кирәк, әйе бит, барсы да. Три в одном булырга тиешсең, әйе, барсы да шул, шуның, шуның белән. Һәм ихлас аралашу. Башка чәчкә үсәр иде, йөрәкләр боз булмаса. Рифат, алай да бүгенгесе көндә менә кайсыдыр сыйфатың өстендә эш алып барасыңмы син менә үзгәртәсем килә, шушы ягымны, шушы сыйфатымны дип бармы андый синең тормышыңда ниндидер көрәшләр үзең белән? Бардыр инде ул, теге мин үземнең булган концерт белән беркайчан да канәгать түгел. Менә кайда гына булсак та, мин канәгать түгел. Мин нәрсәдер әйтеп бетермәдем шикелле. Кайвакытта артык күп сөйләдем кебек. Кайвакытта тамашачыга кереп бетә алмадым шикелле. Менә шундый төркемдә менә биючеләр җиткереп биемәде шикелле, музыкантлар, үземне мин көн саен ниндидер үземнән барыбер минус таба беләм һәм ялкаулык, үземнең ялкаулыкны мин белеп торам. Менә күбрәк эшләргә кирәк, күбрәк йөрергә кирәк, күбрәк клиплар, күбрәк юмор, күбрәк башка. Менә тукталырга түгел. Менә шушы әйберләрне мин үземдә сизеп торам һәм шул өстендә эшләргә тырышырга дип теләп торам. Әле бит эшлим дигән сүз булмады, тырыш. Омтылыш, тырышу. Моны аңлау үзе дә бер адымдыр инде ул, Рифат. Шулайдыр инде, шулайдыр, әйе, әйе. Мин Менә шушыларны барысын да вакытында булдырырга, омтылырга син үзең белән үзең генә сөйләшеп эшләргә тырышасыңмы? Психологларга мөрәҗәгать итәсеңме? Нәрсәдер анда теге марафоннар кеше үтә хәзер, әйме, интернет челтәрдә нәрсә генә юк. Ә нәрсә сиңа ярдәм итә гомумән? И, нәрсә дип, андый марафоннар юк инде, андый психологларга да йөрмим. Минем үземнең Казанда бик әйбәт таныш психолог абыем бар. Ул психолог түгел, ул дин әһеле. Намазлар, догалар, Аллаһ Тәгаләнең барлыгын белү, анарга ышану һәм анардан сорау, менә бөтен психология, бөтен әйбер шунда кергән. Күңелләрне дә тынычландыра, юлларны да ача, барысын да шушы Аллаһ Тәгаләнең юлы. Хөрмәтле дуслар, Иван Зариповның концерты шундый да позитив, шундый да шәп дәртле булды, тамашачыларның китәсе килми. Син супер дип, әле алар аңа кычкырдылар, бергәләшеп, матур иттереп. Әйе, Рифат, синең шундый үзеңә генә хас позитив, рәхәт энергетикаң мәңге синең күңелеңдә яшәсен. Без сине яратабыз, син күңелең белән дә, репертуарың белән дә, иҗатың белән дә супер. Туган тел телеканалының Сер дип тапшыруның авторы һәм алып баручысы Роза Хәйруллина сезнең белән саубуллаша төгәл бер атнага. Яратам сезне, дусларым. Супер кәефле булыгыз һәрвакытта да. Пока-пока.